Жел шықты, тақыр yollarda тыманнар тұрмасын деп. Жер шықты, жерні урарға, хәвефләр болмасын деп. Кем анда, кем кірсіне сағынып имин шағын. Кем анда таңны көпсіне, от білән ойны тағын. Кем анда кішләп отырта суғышлар арбасына, кемнәрні шайтан қытырта әрвәхләр арасына. Зәйтүннәр үскән җирләренең даулашып имин чагын, утларга батыр ирләрнең сафлары керә тагын. Кан кыю өчен юлларның күп микән тапталасы. Җыр чыкты, җирне урарга, билгесез тукталасы. Җил чыкты, тақыр юлларда тыманнар тормасын дип. Җыр чыкты, җирне урарга, хәвефләр булмасын.